Мөхтәрәм дин кардәшләребез, Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ! Сезне Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының Диния нәзарәте һәм үз исемемнән барлык айларның солтаны булган изге Рамазан ае башлану белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Мөбарәк Рамазан ае барлык гөнаһлардан арыну, рухи яктан пакьлану, миһербанлылык, шәфкатьлелек һәм юмартлык ае. Аллаһы Раббыбыз безгә бу мөкатдәс айда изге максатларыбызга ирешергә, җәннәткә якынаерга күп мөмкинлекләр биргән. Шуңа күрә аның һәр мизгеленең кадерен белеп, югары бәяләп, зур җаваплылык белән үткәрик. Бу айда Аллаһ Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәт ишекләрен ача, игелекле гамәлләребез өчен савапларны күпкә арттырып бирә, шуны һәрвакыт истә тотсак иде. Рамазан аенда һәркайсыбызга күңел түрләребезне сафландырып, изге гамәл-гыйбадәтләр кылып, Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәтенә, дөнья-ахирәт бәхет-сәгадәтенә ирешергә насыйп булсын. Аллаһы Раббыбыз ил-көннәребезгә, җан-тәннәребезгә тынычлык, иминлек һәм саулык-сәламәтлек бирсә иде.